Моңсу көзге айларда яз сулышы чыннан да күңелләргә оптимизм өстәргә мөмкин. Чөнки халыкны һаман да шул кризис белән куркыталар. Бәяләр арта, акча юк, һәм самолетларга очарга керосин юк дип торалар. Ялган. Әнә бит Диана рәхәтләнеп аэропортларга мәдхия җырлый. Әгәр дә кризис булса, ул җырны җырлый алыр иде микән соң? Күзләрем яшь белән тулды. Син бүген еракка киттең, кайтмаска диеп ант иттең. Самолетлар кире кайтыр, йөрәкләрдә өмет калкыр. Каршы алам мин һәр кайсын, әмма син анда булмыйсың. Син һаваларда, ә мине җирдә, син бит язларда, ә мине көздә. Булыр микән бу аерылу, тормышта иң зур югалту. Син һаваларда, ә мине җирдә, син бит язларда, ә мине көздә. Булыр микән бу аерылу, тормышта иң зур югалту. Бәлки кышларда, һавада очалардыр синең якка. Ул кышлар